бәхет шулай құрылған, бәхетлерге сүйеу уралған, барлыларға оппақ мәхәббәт, телім итеп туралған. Шибәрләрне шибәр яратар, сөю урманына каратар. Моңсуланып калган ялгызларга бәхет җебен кемнәр таратыр. Бәхетлеләр йөри парлашып, сөю урманына алданып. Ә ялгызлар кала ишен көтеп, килер диеп сөю алданып. Шибәрләрне шибәр яратар, сөю урманына каратар. Моңсуланып калган ялгызларга бәхет җебен кемнәр таратыр. Ялгызларны күрү кызганыч, ялгыз калу кинең аяныч. Барлыларны сөю